Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Ком сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты Җавит Шакиров. Җавит әфәнде, исәнме? Исәнмесез. Сезнең белән күрешүемә шиксез шат. Аллаһка шулай. Аллаһка шөкер. Шоумен, алып баручы, конференция, телевидение алып баручысы, нәфис сүз ustaсы, җырчы һәм дә тамада. Якташың Роберт Миннуллин әйтмешли, кем соң син? Мин үземне һаман белеп бетерә алмыйм. Менә әле санап киттегез, мин инде кайсы бирләренә бик игътибар да итмим, әмма дә ләкин тормыш адам баласын бүтән нәрсәгә өйрәтә икән. Әгәр дә теге итекче буласың килсә, итек ясый белергә тиеш, итекче буласың килсә, итек ясый белергә тиеш, тун тегәсең килә икән, тун киясең килсә, тун тегәргә тиеш хәзер кеше. Бу замана таләбе, Аллаһка шөкер. Шуңа күрә дә ир-атка 70 төрле һөнәрдә аз дип әйтәләр. Әле 72 булса да, 75 булса да мин риза булырым. Димәк, бу һөнәрләргә сине язмыш үзе өйрәтте. Сәнгать, тормыш, язмыш. Минем айруча сорысым килгәне тамада һөнәренә. Мөнәсәбәтең һәм бу эшкә карашың. Ничем мин моны аерып сорыйм? Чөнки алда санап үткән һөнәрләрдән ул күп ягы белән аерылып тора. Дөресен әйткәндә шулай бит. Ул артык сәхнә белән бәйләнмәгән, ул ниндидер өстәл арты мәҗлис белән бәйләнгән. Син менә инде халык артисты буларак бу хезмәткә ничек карыйсың? Менә бу хезмәткә мин моннан беренче башлап җибәрүче дип әйтсәм дә дөрес булыр. Моннан 30 еллар элек, әле ул тамаданың нәрсә икәне дә билгесез, элек туйлар, юбилейлар үткәргән вакытта кунаклар арасыннан берәрсен сайлап куялар да. Әйдә, син күп сөйлисең, син җырлый беләсең, син уйный беләсең. Кем телгә оста? Рәхәтләнеп син алып барасың. Әмма дә ләкин ул исеме генә аның тамада, диме, бик күп тирән мәгънә ята. Чөнки килгән кунаклың күңелен күтәрергә кирәк. Һәр берсенә карата синең килеп аның янына басып име, аны шаярта да белергә тиешсең. Аның турында матур мәзәк тә итеп куярга тиешсең. Бик авыр эш бу. Менә болай әйтүе генә җиңел. Шуңа күрә дә мин бу хезмәткә шулай ук гастроль вакытыннан арынып торган арада концертлар булмаганда гына риза булдым. Инде концертлар вакытында мин һәр вакытта да көнгә 5-6 шунда чакыру була торган. Мин инде аларны кайсы бирләренә бүлеп бирә торган, барыгыз эшләгез дип инде вакытым юк дип әйтә торган. Шуңа күрә дә татар артисты күп кырлы булырга тиеш. Төрле яктан ул үзен күрсәтергә тиеш, ул җырлый да белергә тиеш, сөйли дә белергә тиеш, бий дә белергә тиеш. Ул импровизацион кеше булырга тиеш. Импровизация монда беренче урында тора, чөнки табын артында кем утырганын белмисең. Менә монда син инде үзеңнең кемлегеңне күрсәтәсең. Шуңа күрә бу бик җаваплы һәм инде җитди эшләрнең берсе. Моңарчы чыккан газеталардан синең һәм җәмәгатең Зөлфия ханымның җавапларын җыеп, менә синең психологик портретың түбәндәгечә килеп чыкты. Мин моны күпме алсам шуңа сатам. Минем әйткән сүзләрем түгел, сезнең җаваплардан. Әйләндереп сөйли, усал, кеше аера белми, тиз кызучан, әрсез, саран, йокларга һәм кунакка йөрергә ярата. Беренчесенә башлыйк әле, әйләндереп сөйли. Нинди мәгънә салынган моңа? Менә әйтәләр бит, теге хәбәр бер төрле ишетелә. Яңадан шуны 1-2 көннән ишетсәң, ул инде 100 төрлегә әйләнә. Менә бәләкәй генә әйберне дә әйләндереп, матур итеп сөйли белергә кирәк. Бизәкләп сөйли белергә кирәк. Тыңлаучыга рәхәт булсын. Тыңлаучыга рәхәт булсын. Аны тәммәп, аның күңеленә барып җитәрдәге, күңеленә хуш килерлек итеп сөйли белергә кирәк. Бәлки шул мәгънәдә әйтелгәндер. Усал. Булай карап торышка, кыяфәтеңә карап, бер дә усал дип әйтеп булмый. Даншаныш, беләсеңме ни усалмын? Мин менә үзем бик тиз кеше. 7 кеше, миңа тиз кирәк, миңа күп кирәк, миңа вакытында кирәк. Әгәр дә мин менә әкреңенә, менә җайлап кына мин аны үнемсими. Мин инде ул 3 метр җиргә барып килгәнче мин аны 7 урыйм. Менә миңа андый кеше ошамый. Шуңа күрә миңа тиз кирәк. Кеше аера белми. Шул вакытта гына усал. Кеше аера белми. Юк, белмим. Әлдә хатын бар, мин кешегә ышанам.
Мин нәрсә Яғни сен әйтсәләр ышанам. үзеңне бер катлы дип әйтмәкче буласыңмы? Менә беләсеңме? Ул бер катлылык, менә минем ул йөземә язылгандыр. Мин бит шаян кеше. Мине һәр вакытта да урамда очраган кеше дә, мине җитәкчеләрдә, хуҗаларда һәр вакытта да мине шаян дип, теге шук дип кабул итәләр. Әйе. Әмма дә ләкин кеше бит инде ул сәхнәдә бер төрле, тормышта бер төрле. Шуңа күрә дә мин кешегә шул кадәр ышанам, мине бик авыр хәлдә калдырган моментлар булды. Шуңа күрә мин ул яктан хатын-кызда бит ул интуиция, тоемлау хисе көчле. Әгәр дә мин хәзер соңгы вакытта яшь бара инде бер җиргә барасы булса, менә шул кеше чакырды, менә шулар вәгъдә итте, шундый әйберләр. Мин инде Зөлфия белән киңәшәшәм. Тиз кызучан. Кызам. Үзенә ошамаса кызам. Но мин тиз сүреләм. Мин моменты белән кызам, чөнки мин шундыйрак кеше. Ягъни тимер кебек, тиз кыза, тиз суна. Менә тимерне кызуында бөгеп калсаң, шул вакытта бер матур гына сүз әйтеп, мине тынычландырсалар, мин тынычланам. Ну, тормыш шулай таләп итә. Чөнки кызмышы мөмкин түгел. Тормыш кыздыра. Аннары бит дөрестлек, мин гаиләбез белән без дөрестлек ягында. Чөнки мин һәр вакытта да кешегә ышанучан булсаң, кеше барсы да дөрес сөйлидер дип уйлыйм. Мин ялганлау турында Барсын да син үзем кебек дип кабул итәсең. Бүтән кеше дә үзем кебек. Мин кешегә бер кайчан да зыян итәргә тырышканым юк. Менә Ходай Тәгалә үзе кичерсен, әгәр дә мин кемгәдер зыяным тигән икән, ул белеп эшләнгән түгел. Ул тормыш талабы, я булмаса, менә шундый алдашып, әз генә булса да шомартып җибәреп, теге кешене бит бөтенләй кәефен кырасы килми. Кайсы вакытта алдашырга да туры килә. Әйе. Бөтенләй кәефе Яхшы мәгънәсендә алдашырга туры килә. Яхшы мәгънәсендә. Әрсез. Хәзер әрсезлек юк. Элек бар иде. Элек миңа шаккаталар инде. Ул гастрольләргә барсаң, мин нинди генә яшьрәк чак булгандыр инде. Теге аны моны уйлап бетермәсен. Төрле ишеккә барып, төрле кеше белән мин дипломатик рәвештә сөйләшә беләм. Мин әле дә сөйләшәм. Ул кадәр әрсез түгел. Элек белмим инде ниндидер яшьлек, яшьлек. Әйе. Сөйләшәм, хәтта мин шул кадәр менә кеше тормышка ашыра алмаслык моментларында да, кайсы бер эшләрендә моментында хәл итеп, менә әрсезлек аркасында хәл иткәнем булды. Мин үзем дә шаккатам. Әле булса, мин ул мәңге эшләмим. Мин ул кеше кырына мәңге бармыйм. Әйтәләр бит, йөрмәдә син аның кырына, ул сиңа кабул да итми, ул синең бер мәсьәләңне дә хәл итми. Барып карыйм әле. Һәм бара торганым, керә торганым, шук итеп кенә кабул итсәләр дә, шаян кеше буларак та, ләкин җитди темага сөйләшеп китсәк, мәсьәләне хәл итеп кайтарып җибәрә торганым. Саран. Ну, саранлык нәрсә инде? Ул Зөлфия әйтә инде, син саранды. Минем ул балалар да миңа әйтә. Оныклар миңа әйтә, оныклар, әле түгел. Балалар бакчасына алырга барсаң, алар өйрәнгән, я нәнәләре Зөлфия, я Искәндәр абыйлар инде. Аларны я Макдональдска, я бер сәүдә үзәгенә кертеп алып чыгып китәләр. Алып кайталар илләренә. Ә миндә андый гадәт юк. Минем ашыгыч, каядыр барасы бар. Тәтәй, киргәле Макдональдска, киргәле монда. Минем акча юк бит. Нишләп акча юк, синең акча, минем акча юк, менә бөтен акча нәнәгездә. Мин шулай гына котылам, аларның өйдә дә карт әтәйне яратмыйбыз без. Аның акчасы юк. Саранлык, менә ничен әйтәм, саранлык ул теге булмаганны күреп үскәнгәдер. Булмаганны, чөнки без авыл баласы. Сакчыл караш, сакчыл караш. Мин менә бүгенге көндә дә шушы яшьтә булуыма карамастан алган әйбергә, төнне уянып торып, чыгып карап утырам. Ул өйләнешкән мәлләрдә ул Зөлфия әйтә торган инде. Әле мәңге онытмыйм, Мәскәүдән элек бит стенага ковер элү бар иде. Палас элү. Менә шуны Мәскәүдән алып кайттым. Аның идәндәгесе бар иде. Стенага да кирәк шундый. Алып кайттым. Беренче шундый ниме матур инде үзем билеп куям бит инде, һәр нәрсәне үзем эшлим инде дә. Һәм шул вакыт инде менә матур бит чыгып карап кына торасы килә. Зөлфия әйтә, төнне уянып киттем, син юк ди. Кая китте икән? 2 бүлмәле фатир бу. Мин чыгып шушы үзем илгән, сатып алган паласка карап утырган. Нишләп утырасың? Мин әйтәм, менә кара, бу бит без алган әйберләр. Аның һәрберсе кадерле. Шуңа күрә дә ул теге саран дип әйтү, кадерен белү дип әйткәнне аңлата торгандыр. Юкларга һәм кунакка йөргә ярата.
Артист халкы кем йокларга яратмый? Йокларга ярату Монысы табигый артист халкына. Чөнки төшкә чаклы йоклау. Миңа ул хәзер соңгы вакытта йокы тигәне юк. Ул гастроль вакытларында да. Кунакка йөрү. Дарышамеш кунакка йөрү. Ул бит беләсеңме? Ашап эчү генә күз алдына китермиләр. Менә бездә ашап эчү генә түгел, бездә аралашу, сөйләшү, ул дуслар белән аралашу, ул көлешеп, рәхәтләнеп, яңалыклар, шатлыкларны уртаклашу. Яратам. Менә авылга кайткач, без инде элегрәк кайтабыз бит инде. Ул вакытта машина да юк әле. Поезд белән, автобус белән кайта торган инде, инде машина туры килә. Һәм кайткан 1-2 көн өйдә торабыз да, 2 көннән соң мин инде кыжырый башлыйм инде. Зөлфия әйтә инде, Җавитның инде хәзер каядыр чыгып барып кайтып барасы килә. Шуннан соң 1 көнне монда китәбез, 2нче көнне тегендә, әле 1 көнне, әле 3-4 кунакка барып, дусларның, туганнарын хәлен беләбез инде. Зөлфияның абыйсы әйтә инде, кайтабыз да инде 1-2 көннән соң. Отпускалар бит инде яллар санаулы бит инде. Бары Казандан Башкортстанга кайтырга кирәк, әле кире монда килергә кирәк. Зөлфияның абыйсы әйтә инде. Бүген ничә түбәнең өен ябасыз, ничә йортның түбәсен ябасыз инде ди. Йортның түбәсен кунакка барып, ничә йортка барасыз, күпмегә барасыз дип. Инде машина белән кайткач, ул инде битте. Кайтып 2 көнме, 1 көнме торабыз да, тегендә барып киләбез, монда барып киләбез. Тик торырга яратмыйм. Эстрадага эшли башлаган чорда сезне бик еш кына Салават белән бутаганнар. Мөгаен ул вакытта әле сез төскә биткә дә бер-берегезгә ошаш булгансыздар. Син шулай сакланып калдыңмы бүген? Әллә Салават картайдымы? Бүген инде бутамыйлар бит. Ул беләсезме, менә укыган вакытларда да диндидер теге шалымнар сизилеп киткәндер инде. Ул кызык хәлләрдә булгалады инде. Дилүс апа инде безне Салаватлар белән бер бана Павлиха урамында бер кафеда эшли торган, гаилә дустыбыз инде. Ул анда хуҗа шулай төшкә ашка чакырды инде гаиләләр белән. Без ничектер алданрак кирип барабыз, Салават белән Ләйсән инде арттан кирип бара. Каршы алучы бер кыз мине Зөлфия белән бит инде. Салават абый дип мине алып кирип китте. Мин инде көләм. Һәм әдрәк баргач инде мин әйтәм, ана Заки шартта. Мин түгел, сез бит ошаган. Ну шаталар, минем ул турда мәзәкләрем дә бар иде. Менә мин хәтта операциягә кергәч, сукыр ишәккә операция ясаттылар миңа. Бик bundan бик күп еллар. Һәм мине менә йөгереп кенә йөриләр инде врачлар. Нишләп мин әйтәм, ул кадәр шабышалар икән булар. Игътибар, хөрмәт име. Мине Салават белән бутап, миңа шул кадәр хөрмәт күрсәтеп операция ясалар. Мин шунда юмористик хикәя язып чыктым. Һәм мин аны эстрада үзе бер тема. Узак еллар сөйләдем. Ну, данышамыз, яхшы кеше белән яхшы кеше шарга тиешле. Аллага шөкер. Бергә укыдык. Стартамак культура агарту училищесында, аннары монда сәнгать институтында Аллага шөкер бергә укыдык. Шуңа күрә Аллага шөкер бүгенге көндә дустана мөнәсәбәттә яшәп ятабыз. Син заманында әйткән булгансың, Салават конференция мин җырчы булырга тиеш идем дип. Тормышта менә моның нәкъ киресе килеп чыккан. Бу сүзләрдә барбыр ниндидер хаклык булмый калмагандыр ул чор өчен. Менә культура агарту училищесында укыган вакытта, ял вакытлары, каникул вакытларында без Салават белән бергәләп концертлар куеп йөритергән авылларда. Шунда билет була торган иде. Машина әрҗәләрендә нинди транспорт туры килә. Ул аппаратура инде, ул вакыттагы аппаратура күз алдына китерәсез. Гармония 75 дигән аппаратура бар иде. Гади генә микрофоннар. Ну, җырлый торган инде. Салават күбрәк сөйли, концертны алып барай. Без аңа скетчларда уйный торган, миниатюраларда уйный торган идек инде. Һәм менә Казанга килгәч, аз-маз җырлаштырам. Концертлар бит инде Зөлфия белән үзебезнең бригада, филармониядә эшләгән вакытларда. Һәм бер очрашканда шулай әйтеп куйды инде Салават. Җырчылар күп, сөйләүчеләр юк. Әйдә син менән ныклап шушы эшкә алына. Конференция юмор өлкәсендә. Һәм менә мин бу эшне булай алып бара торган идем. Концертлар вакытында сөйли торган идем, чөнки ансыз булмый. Мин инде күбрәк юморга, сатирага, шигърияткә һәм менә
концертларны алып баруга күбрәк Игътибар бирә башладым. Һәм дөрес тә булгандыр дип әйтеп уйлыйм. Салават бит сиңа үз чорында сәхнәдә бергә эшләргә дигән тәкъдим дә ясаган. Мин бу сорауны аның үзенә дә биргәнем булды. Хәзер инде менә сиңа бирәм. Ни өчен син ризалашмадың? Чөнки ул вакытта Салават җыр театры Чаллыда иде. Ул Чаллыга килергә тәкъдим ясады. Анда инде аның танышлар күп, билгеле кеше, яшәргә дә урын була, әмма дә ләкин менә шушы Казанны калдырып, ничек инде Чаллыга барасың? Әле бит үзе дә яңадан Казанга килде. Мин аңа шаяртып кына әйтәм, менә әйтәм, теге вакыт барган булсак Чаллыга, анда калганда булырык бәлки. Бәлки Казанда бу кадәр әле дуслар да булмасы, бу кадәр әле ничектер күренеп тә булмасы. Ну, бәлки күренгәләп алган булыр идек. Әмма дә ләкин Казан бит ул үзенә күрә бикни, шуңа күрә үсер өчен дә, аралашыр өчен дә. Чөнки монда радио, монда телевидение, монда театрлар, Монда үзәге, татарның үзәге. Ул чакыруын кабул итеп, мин аңа гади генә әйтеп, менә бик дусларча гына шулай итеп аңлаштык без аның белән. Мин авылда үскән чакта итулы бала иде, сыздырып гармонда уйныйлар иде дип искә аласың син. Әле синең балачактан юклы барлы 50-55 ел гына гомер узган. Бүген авыл нинди? Син яшәгәндәге авылмы? Ул шыгырдагы мөхит, андагы рух бүген яшыймы син бит? Йөрисең авылларга да, авылыңа да кайтасың. Юк. Бүген инде авыл башкача, башка төрле. Элек без үскәндә үй сайын гармончы иде. Менә минем гармонда йөргәнемдә шушы күршеләрдә гармончылар булу. Үй сайын гармончы, үй сайын аларның һәрберсендә гармон, алар менә җыелышып уйный башласалар, безнең авылда Үзе бер ансамбль. Бер ансамбль, җырлы халык, моңлы халык. Менә шигырь җанлы халык дип әйтим, дәртле халык. Нигә менә бу рух, менә бу атмосфера елдан-ел кими бара? Нигә гармончылар кими, нигә җырчылар кими? Нәрсәдән бу? Моның сәбәпләре бармы? Менә бу телевидение, менә бу радио, җиңел кәсеплегенә акча табу, аннары инде тормышның башка якка үзгәрүе. Менә мин әле хәтерлим, авылда, мин инде күрше авылда, үзебездән 8 чакрым Тайнаш авылында, мәдәният йортында директор булып эшләгән вакытта, безнең авылда ул вакытта, бу 83нче еллар, 84нче еллар, 70-кә якын өйләнмәгән егет бар иде. Менә бу 100 йортлы Әхмәт авылында 70-кә якын. Алар гармончыда, алар механизатор, алар шофер, алар терлек караучылар, нинди генә профессия кешеләре юк. Һәр йортта кимендә 5-6 бала, әле 7-8 балалылар да бар. Әле һәр йортта 6-7 малай, бер кыз да юк. Я 7-8 малайга бер кыз. Менә шундый авыл. Инде гармон тартып урам әйләнгән вакытта, менә кич дәртле халык. Безнең клубта менә кич кинодан соң Танцы. Вечер дип әйтәләр. Вечерга каласыңмы? Калам. Гармончыларга кытлык юк. Хәтта Тезелешеп торалар. Тезелешеп тә берсе куя, берсе ала, берсе куя, берсе ала. Кызлар бейләр ул иске генә клуб. Аның идән ярыкларына менә кул сыя торган тузаннар туздырып менә рәхәттәне битра. Бездә хәтта күрше авылларда көнләшә торган. Чөнки була бит авыллар, бер гармончысыз авыллар бар. Гармон дигәннән минем әле моңарчы ишетеп белгәнем юк иде. Армиягә гармон күтәреп, баян күтәреп барган кешене. Гадәттә армиягә әгәр дә инде шик сагын сакларга барса, үзләренең этләрен иятеп бара торганнар иде. Син гармон күтәреп киткәнсең. Юк, аны военкоматта алып калдылар. Алып калды. Минем гармонда уйнаганны. Алып бару теләге бар иде. Бар. Ул каян килде? Синең аерылгысыз дустым булыр дип уйладыңмы син аны? Буш вакытларымда уйнармын дип бер ниятләп алып киттеңме син ул гармонны? Менә минем ишеткәнем бар, кемнәр армиядә гармон уйный белә, аларга хезмәт итү җиңел дип. Миңа бик җиңел булды. Чөнки мин погран войскада хезмәт иттем, пограничник. Анда инде күбрәк, менә Прибалтикада, Башкортстан, Татарстан, һәм күбрәк татарлар, башкортлар иде. Чөнки шаныч күбрәк булгандыр. Шик сагын алар әйбәт саклыйлар дип татар белән башкортка тапшырган. Урыслар да бар, сүз дә юк. Но картлар бар бит, детлар дип
сөйләшәбез бит инде. Без инде кая яңа гына килгән балалар. Әтегеләрнең инде вакыт уздыра алмыш, йөриләр инде. Есть кто-нибудь? Гармонист, кто-нибудь играет? Дип тегеләр русча гына сөйләшә бит инде. Шуннан мин чыгам инде, мин уйныйм дип инде. Шуннан соң каптеркага кирип, ул бит әле иссе анда бүтән теге йөгереп кайткан бүтән киемнәр кибә торган җире ул инде. Тәмнисләр чыгарып тора. Тәмнисләр чыгарып, шунда утыртып, мине гармон тарттырып, тирләп пешемиме. Но миңа үзем белән бергә хезмәткә алынганнарны үпкәли торганнар. Син дә кайткач мактанырсың инде хезмәт иттем дип. Но хезмәт иттем, Аллага шөкер. Мин кичкенә чактан, бала чактан гармон тартып үскән, шигырь сөйләгән егетнең әйтик әле бу очракта мәктәп баласының киләчәктә нинди профессия вәкиле булырмын икән дигән сорау тумагандыр инде авылда. Әллә булдымы? Авылда бәләкәй чактан сәхнәләрдә уйнап, җырлап үскәнне күргән, менә безнең партком секретары бар, ул вакытта партиянең көчле вакыты, Фәнис абый. Ул инде һәр вакыт әйтә торган инде, менә культура агарту училищесына Стәрлетамакка барырга кирәк. Аны инде кай уйлап бетермисең бит инде. Ничек инде барыйм әле юнрак җиргә укырга керергә дип. Һәм менә минем шушы теләгемне әле аннан соң икенче хыял булды. Сәнгать училищесына Уфага барырга. Һәм мин инде уйладым да, яра мин әйтәм, техникумга керә алмам мин. Сәнгать училищесына укырга киттем. Киргә. Имтихан тапшырырга. Авыл баласы бер тапкыр фортепианоны күргән кеше түгел бит инде мин. Гармонда да үземчә генә уйный белә торган, нота белә торган кеше түгел бит инде. Авыл малае шуннан соң җырлатып карыйлар. Ул вакытта әле дә хәтердә бик популяр җырчы бар Филус Гәрәев. Гөлдәр миңа һаумы тидәр, юлдарыма ла идәдә. Менә шундый гөлдәр миңа һаумы тидәр. Һәм мин шушы җырны башкортча җырладым. Но җырлауга сүз юк. Бит әле монда ритм дигән нәрсә бар, тикшерелә, фортепианога дип. Юк та юк инде. Андый нәрсә. Ну теге шуннан соң яра без сезне алабыз. Но вокаль бүлегенә түгел, хор бүлегенә. Иң яратмаганым хор. Юк мин әйтәм, ул вакытта бер урынга 25-шәр, 20-шәр кеше иде. Алалар 12-13 кеше. Менә вокаль бүлегенә. Һәм мин документларны алып кайтып киттем дә, яра мин әйтәм, башка җиргә кереп, бәлки техникумга тагын барып барам. Үзегез хорда җырлагыз идең дә киттеңез. Шуннан соң шушы партком секретаре Фәнис абый килеп җиткән. Капка төбендә элекке бобик машинасы, УАЗ иске. Керә өйгә, мин өйдә. Әнкәй белән әткәй ул вакытта өйдә. Менә шундый бер идея бар. Җавитне Стәрлетамакка культура агарту училищесына документларны тапшыртам. Үзем алып барам. Һәм менә шушы сүз минем бөтен язмышымны 100%-ка үзгәртеп куйды. Әле мин генә түгел, минем классташым Рәзил дигән җегет, аны шулай Стәрлетамактагы ветеринарный техникумга һәм мине шу культура агарту училищесына утыртып, ике малай ул УАЗ машинасының инде тыкы-тыкы, ул беренче тапкыр юлга чыккан кешегә 200-300 километр чакрым бару, име ул үлем белән бер артта шунда җыклап, бәрелеп, шулай барып, карап торып документларны тапшыртып, кире утыртып кайтып китте, алып кайтып. Менә шуннан язмыш шулай китте. Сәнгать өлкәсенә кирип китте менә. Син авылда туып үссәң дә Беларус тракторына утырып түгел, Беларус баянының кайышына ябышып, тормышта күтәрелгән кеше. Менә бу образлы итеп әйтелсә дә бу сүзләр әйеме, Җавит әфәнде? Монда ниндидер зур мәгънә ятадыр. Менә минем һәр вакытта да кышкы каникул, январь аенда, декабрьнең азагында укудан туктыйбыз. Мин 12 көн буена гел авыртып ширләп ята торган. Грип. Менә каһәр суккан шушы грип. Мин һәр вакыт шулай. Мин үземне белгәннән бирле. Күршеләргә кирип инде гармонда өйрәнәм, уйнарга. Һәм әткәй белән әнкәй район үзәгенә барып, миңа Беларус дигән баян алып кайттылар. Ул вакытта хромка бар иде. Но ничектер аңарда уйнарга өйрәнә алмадым мин.
Менә. Телләре җитмәгәндер инде. Телләре җитмәгәндер. Менә шушы гармунда уйнап, көзге каршына басып торып, үзеңнең менә артист инде, монда ни түгел, монда син инде үзеңгә өйдә, әнкәй ихатада, әткәй колхоз эшендә, гармун тартып, менә шушында ул бер-ике генә көй беләсең әле, җырлап та, уйнап та, аннары инде авыл сәхнәсендә Сафкулов Фәйим апа Җәүитне җибәрегез инде клубка, бүген концерт буладыр, 8 мартка, яңа елга инде. Мин барам инде гармунны күтәреп. Менә шушы Белорус гармунының баянының кайышына ияреп, эләгеп, тырмашып, тартышып, менә бүгенге сүнгә килеп җиткән. Инде авылда әле укыган чорда соңрак сәхнәләргә күтәрелә башлагачыннан, ни өчен син концертларга әтиеңнең килүен теләмәдең? Мин ояладыр алардан. Менә ниндидер кыен суу булгандыр инде. Сез бармагыз, сез булсагыз, мин куркам, оялам, каушыйм дип әйтә торганым. Үзем инде өйдә җырлыйм бит инде. Менә ниндидер гадәт булган. Бу тәрбия. Тәрбия. Беренче юмор әсәрең сәхнәгә чыккан вакытың. Нинди әсәр белән чыктың? Хәтерлисеңме һәм ничек кабул иттеләр аны? Мин культура агарту училищесында укыган вакытта беренче юмор, беренче сәхнәгә чыгышым ул пародия иде. Бу иң катлаулы жанр бит. Мин хатын кызларга пародия ясый торган идем. Менә Фәридә Пакудашева, Мәгъфирә Галиевага, менә мин аларга пародия ясый торган идем. Минем фотографияларда бар, ул вакытта төшкән сакланганнар, аклы каралы фотографиялар. Менә шушы беренче. Ягъни син хатын-кыз җырчыларга җырлап пародия ясыйдың. Димәк, сиңа фальцет белән җырларга туры килде. Да. Һәм аннары инде мин укыган вакытта ничектер менә бу яшьләргә дә әйтәм мин, менә студентлар белән очрашканда нинди матур шигырь очрый, нинди матур юмористик хикәя очрый. Һәрберсендә яза барыгыз. Менә безнең заманда бит телефоннар юк, без инде менә общий тетрадь бар иде. Мин әле дә хәтерлим, культура агарту училищесында укыган вакытта минем шундый 5 общий тетрадьым бар иде. Андагы материал, менә минем бүгенге сүкөнгә чаклы ул материал. Аннары инде мин аларны авылга кайткач күпме кулланып, анда сценарийлар, анда җырлар тексты, анда шигырьләр, анда юмористик хикәяләр. Инде мин аларны әле Дом культуры директоры булып эшләгәннән соң 3 ел, аннан мәдәният бүлеге мөдире булып Чакмашта эшләгәндә мин аны Дом культуры директорларына биреп, менә шунда алар югалдылар. Кемдер бирмәде, кемдер кайтармады. Инде репертуар турында сүз чыккан икән. Илдар Юзиев, Зөлфат Хаким, Гөлшат Зайнашева, Фәнзаман Баттал. Менә мин бу исемнәрне юкаган атамыйм. Заманында син әлеге әдипләрнең язганнарын сәхнәләрдән укыгансың, алар сиңа ниндидер менә иҗади азык биргәннәр. Ни өчен әлеге язучылар? Ни өчен? Чөнки аның менә мин бик бәхетле вакытта Казанга килгәнмен дип әйтәсем килә. Менә бу шәхесләрне мин, менә Гөлшат апа белән филармониядә эшләгән вакытта аралашырга, аның сүзләренә язылган җырларын җырларга Зөлфия белән, Аллага шөкер, насыйп булды. Фәнзаман абый Батталның редакциягә барып, менә шушы темага Фәнзаман абый берәр юмор язып бирмәссез микән? Язып бирде, кушаматлар дигән инде. Һәркемдә кушаматы бар бит инде авылда. Тырназарыш, Нумир Басир, Кәнфит Нәгыймә, Җыртык Җәмилә. Менә мин кушамат. Кем дип беләсез? Менә үзем әйткән ниләрнең үтәп, менә нәкъ кадагына суга торган ул чорның, менә шундый мәзәкләр язып, юморлар язып. Бүген татар дипләре язучылары арасында күпме безнең юморист язучыларыбыз, сатир язучыларыбыз бармы сәхнәгә чыгарылырлык материал? Бар. Кемнәр белән хезмәттәшлек итәсең? Менә мин Зөлфат Хакимның әсәрләрен бик күп укыдым. Аның концертларда да, үзебезнең концертларда, юбилей кичәләрендә дә. Аннары Фаил Шафигуллинның да мәзәкләрен, юмористик хикәяләрен укырга туры килде. Студент вакытында ятлаган әйберләр алар минем. Аннары инде юмористлар, юмор өстендә эшләүче язучылар юк дип әйтеп булмый. Менә мин Камил Аби Кәримовны әйтер идем. Ул күбрәк үзе сөйли. Марсил Аби Галиев шул бик үткен телле, һәм инде аның аларны менә бүгенге сөкендә сөйләр өчен
менә ничек дип әйтим, мин алына алмыйм. Аларны тыңларлык тамашачы бармы? Без тамашачыны югалттык түгелме инде андый юмордан? Менә мин үзем дә теге күмәк концертлар булганда, үзем язган темасына туры китереп, ул җыелма дип әсәрләр дип әйтсәм дә була. Чөнки темасы бар, каяндыр моннан аласың, моннан мәзәк өстәп, менә шулай җыелган әсәрләрне ул яхшы юмористик хикәя, ул 5 минуттан да узарга тиеш түгел. Булсын 6 минут. Әгәр дә тамашачы көлми икән, аның сөйләүдән мәгънә юк. Хәзер мин ул вакытта сөйли торганым, тамашачы шул кадәр аны рәхәтләнеп һәр моментын искә алып көлә торган. Хәзер алай булмый. Хәзер юмор шундый бер нигә күчте, яссылыкка. Кыска гына TikTok формасында, я стендап формасында гына, кыска гына мәзәк менә шундый. Илфак Шихапов, мәрхүм журналист, үзе дә инде ул юморист иде. Юмор әсәрләре, хикәяләрдә яза торган иде. Ул менә синең иҗатыңа бәя бергәндә шундый сүз әйткән булган, юморны натуральный итеп сөйли торган кеше дип. Натуральный сөйләү ничек була ул юморны? Тәмләп сөйләү, рәхәтләнеп, шуның иченә кирип китеп име. Мин бит сәхнәдә ямьсез булудан курыкмыйм. Менә ничек бармын? Хәтта бик теге наигрышларда була торгандыр. Әмма ләкин мин сәхнәдә теге матур гына, аны юмористик хикәяне, юморнаны сәхнәдә матур гына итеп сөйләп булмый. Анда 100 төрле кыяфәткә кирәк. Образга кирәк. Образга кирәк. Шунда булырга кирәк, шуның ичендә йөзәргә кирәк. Әгәр дә шулай булмаса, ул тамашачыга барып ирешмей. Синең Казанда юмор жанрында иҗат итә башлаган чорыңа кайтыйк әле. Ул чорларда бит инде мөгаен сәхнәне тоткан, үзенең карифилары булгандыр, сәхнәне тоткан юмористлары, мәзәкчеләре, конференциялары булмый калмагандыр. Шулай бит. Алар сине менә шушы дөньяга, юмор сәхнәсенә дип әйтик, даирәсенә ничек кабул иттеләр? Алар сине көндәш итеп күрделәрме? Алар сине сәхнәдәш итеп күрделәрме? Мин анысын әйтә алмыйм, әмма ләкин менә шушы күмәк концертлар булганда синең алдан чыгып калыйк әле сәхнәгә дип әйтә торганнары. Мин инде аны аңламый торган идем. Чөнки минем мәзәкләр инде әйткәнемчә гади генә күлдерә торган, әмма ләкин мин аларның берсенә дә үпкәләмим. Мин менә ул вакытта бары шундый шаян шоулар, аны Алмаз абый оештыра торган иде, Алмаз Хамзин, анда Камил абый, анда Рауил абый, Шәрәфиевлар, анда Хәлим абый, Рәшид Сабиров, шуңа күрә Шамкай. Күбесәлемдә ул чорда теге театр актерлары юмор жанрында иҗат иткән дип әйтик инде. Бездә бит менә татар сәнгатендә юмор өлкәсендә эшләүлектән бик сирәк күренеш. Татар сәнгатендә юмор өлкәсендә эшләү әле ул ничектер уянып кына килә дип әйтсәм дә, әле аның киләчәге бар. Менә хәзер КВНнар әйме шул юлны дәвам итүчеләр, әле яшь мәзәкчеләр, юмористлар булыр Алла биргән булса. Юморның хәтерлисең инде әлбәттә, билдән түбән чаклары да бар иде бит. Әгәр дә без тарихка күз салсак, менә узган гасырның 90нчы елларында сөйләгән мәзәкләр, юморлар, аларның кайберләре әле концертларда чыгыш ясаган телевидение фондында да саклана. Менә мин аларны шәхсән үземнең караганым бар, аларны инде бүгенге тамашачыга күрсәтеп булмый. Ничек уйлыйсың? Менә ул мәзәкләр ул чорда тамашачы тарафыннан нигә шулай ура итеп кабул ителде микән? Шушы шундый булдымы? Нәрсә? Менә буталчык заман әдрәк буталып талдык бит инде, кемнең кая барганы да билгесез иде, юл юк иде, цензура юк иде, акча эшләүгә корылган бөтен нәрсә, кем эшләп калала, шулай да булгандыр. Әмма ләкин мин бер качанда менә пычакның менә шушы диеннән бу якка да төшмәдем. Мин һәр бер үземнең мәзәкләрем, юморлары өчен бүгенге көндә дә җавап бирә алам. Мин һәр вакытта да кеше көлдерәм дип түбәнчелеккә төшмәдем. Мин хәтта менә кайсы бер мәзәкләрне тыңлыйм, мәзәкчеләрнең, мин үзем дә шаккатам. Әле мин уялып куям. Ну булгандыр андый моментлар, әмма ләкин ул бәлки телевидение фондына кермәгәндер. Но мин бер качанда уйламыйча җитмәдем. Менә мин ул яктан үземне бәхетле дип саныйм. Бу нисбәттән синең эшкә цензорың эшләп килә, әйеме? Син ничек бәялисең? Менә аның кыры, аның шиге кайда? Менә бу шикне узсам инде бу китә билдән түбәнгә.
Менә Ничек билгелесең син аны? Ул синең эчке халәтең белән бәйлеме, эчке тәрбия белән бәйлеме ул? Күзаллаулар белән башкаларны күзәтеп фикер йөртәсеңме, нәтиҗә ясыйсыңмы? менә бит сәнгать ул шундый әйбер, кеше кайвакыт контроль югалта. Яра, миңа килешә, мин әле моны сөйлим. Менә нәрсә ин тамашачы? Бүген ул тамашачы бар, иртәгә икенчесе килә. Йөриләр концертка. Мин бер кайчан да алай дип уйламадым. Чөнки менә шиге була дип әйтәләр бит. Менә шик, менә монда түбәнлеккә тәгәрәп төшәсеңне көттә тор. Шуңа күрә һәр вакытта да уйлап эш итәргә кирәк. Бүген нинди ул татар юморы? Татар юморымы? Бармы ул менә нинди бәя биреп булаңа бүген татар юморына? Бар менә яһүдләр юморы дип әйтәбез бар, име мәзәге? Яһүдләрнең бар аларның шуннан да шулай дип әйтерлек. Руста бар юмор, татарда нинди ул юмор? Татарда юмор бар. Нол әле югары дәрәҗәдә ниндидер камилләшкән, рәхәтләнеп, менә 10-15 артист җыелып, рәхәтләнеп, менә нинди генә тема алсаң да сөйли торган мәзәкчеләр юк. Иманым камил. Хәзер инде күбрәк пародиягә, кыска тикток, стендап, менә шундый вак нигә. Әмма ләкин менә мин хөрмәт иткән театрларым бар, име менә Мунча ташы театры, дустым Гамил Асхадулла турында әйтмичә мөмкин түгел. Аларның менә бу юмор өлкәсендә эшләүе, име алар курыкмыйча тәнкыйтьли дә белә, шаярта да белә, кем булуына карамастан алар төрттүрә белә. Һәм алар эшлиләр. Синең күптән түгел минем күңел дигән китап чыкты, шигырьләр җыентыгы. Аның исеме нәкъ шулай атала, минем күңел һәм өндәү билгесе. Менә шушы инде. Минем күңелне аңлап бетереп булмый. Мең төрле. Таныш билгесенә бәйләнеп алыйм әле. Минем күңел дигәннән өндәү билгесе. Ни өчен анда нокта яисә булмаса күп нокталар түгел? Нигә өндәү? Менә күңел бит ул киң була, күңел тар була, күңел күп кырлы була. Анда шигыре да бар. Шуңа күрә дә менә сәнгатьтә дә шулай. Мәзәк сөйләгәндә дә һәр нәрсәне шиге була бит. Менә монда да күңелеңне бик әрәм-шәрәм итмә. Әле язасыларың бар, тегедә тәгәрәп төшмә, сыйфатлы булсын. Шуңа күрә менә бу китапка өндәү куйган. Шигырь үзе китап эчендә, шигырь. Минем күңел дигәннән 3 нокта тора. Шулай. Ни өчен анда ачтыкта? Әле языласы бар. Языласы бар. Әле бу бар. китапка гына куелган булсы. Монсы инде минем күңел миңа игътибар итми калмагыз дигән мәгънә салынган. Өндәп әйтәм бит, китапка игътибар итмичә калмагыз. Игътибар дигәннән синең бу шигырьләр җыентыгыңа әйтик профессиональ әдипләр, профессиональ шагыйрьләр тарафыннан нидә булса бәя бирелдеме, юкмы, укып караган кеше булдымы, аларның фикере бармы? Менә ансын әйтә алмыйм. Мин бирдем китапны кайсы бер кешеләргә. Әмма ләкин әле Татарстан яшьләреннән генә язып чыкты. Атлас Гафиятов язып чыкты. Үзенең тәнкыйть сүзләрендә әйткән, әмма ләкин күңелне күтәрә торган җөмләләре дә бик күп. Кешегә бит күп кирәк миңа. Иҗат кешесенә бирде. Шуңа күрә дә мин бит үземне шагыйрь дип тә әйтмим. Менә мин күңелем ни куша? Мин көннәр буе утырып шигырь язмыйм. Мин машинада туктап, я иртән торып тиз генә эш арасында гына. Мин гомумән шундый кеше. Инде шигырь турында сүз чыккан икән, Җавит әфәнде әйдә, бер шигырьне укып китик әле. Шушы табадан гына төшкән җыентыктан. Менә минем язмыш турында сүз кузгаткач, кызыга кирәкме? Кайсын телисез? Менә мин хәзер сезгә бик күп укучыларым арасында кызыксыну уяткан, һәм инде алар бик күп видеоларга шушы шигырьне кертеп халыкка ирештергән. Нишләр идең? Нишләр идек икән без? Бер көн килеп әгәр әйтсәләр, азга гына теге дөньядан әниңне кайткан дисәләр. Әгәр әни кайткан дисәләр, ыргыр идем башта күкләргә, кычкырыр идем күкне ярып, ишетелсен өчен күпләргә. Әгәр әни кайткан дисәләр,
Шабар идем абына, бір Аллахқа ялына қайтып жетер үшін янына. Әгәр әни қайткан дисәләр, рәхмәт укыр идем барсына. Гафу сорар идем барсы өчен тезләнепләр аның каршына. Әгәр әни кайткан дисәләр, башны куеп аның алдына, кулым битләремә тидереп, иркәләнер идем азгына. Әгәр әни кайткан дисәләр, мин йоклатмас идем әнкәйне. Йоттыгыплар тыңлар идем, әнине сөйләгәнне әйткәнне. Әгәр әни кайткан дисәләр, шәйләр шәр идек утырып, үзем ясап бирер идем шәйне, мөлдерәмә итеп тутырып. Әгәр әни кайткан дисәләр, белмәс идек барын эшләргә. Әллә ниләр эшләр идек тә, терсәк ерак хәзер тешләргә. Риза инде хәзер әнкәйләр, матур булып төшкә керсә дә. Әгәр әни кайткан дисәләр, аңлыйм бу сүзләрне кемдер сынар өчен генә әйткәнен. Беләм бит мин әнкәемнең барып алалмаслык, кайталмаслык җиргә киткәнен. Рәхмәт. Менә Казанга килгәченнән биографияң, эш биографияң дип әйтик, нәкъ менә шушы Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театрыннан башланган. Менә шәхсән минем уйлавымча, әйеме, кайбер менә үзең атап киткән журналистлар, әдипләр фикеренчә дә синнән драма артисты чыккан булыр иде дип. Хәтта бу турда әле үзеңнең хезмәттәшең филармониядә шәһәрдан Фирдан Салаховның да шундый фикере бар. Җавит Шакиров та анда юморга караганда драма шалымнары күбрәк дип. Синең бу хакта уйлаганың булмадымы? Һәм менә бу Камал театрыннан нигә китте микән дигән бәлки үкенечле хисләр дә тугандыр. Ул вакытта Зөлфия консерваториядә укый иде. Яшь бала, бәләкәй бала, әле тәпидә йөрмәгән. Ул беренче улыбыз. Мин Камал театрында эшлим. Зөлфия консерваториядә укый, мин институтта укыйм, театр училищесында укыйм. Без баланы трамвайда гына алыша торган идек. Менә теге Дом офицеров кырынан трамвай бурлап бит, анда тукталыш бар иде. Ул консерваториядан баланы бирә, мин алып чыгып китәм, мин кайтам, ул шуны узганда. Менә бу бит инде Зөлфия сәнгать училищесын Уфада тамамлаган, вокал бүлеген. Аның тавыш куелган, ул вакытта филармониядә эшләгән. Гаилә сәбәпләре аркасында син һәм менә акыллы кеше, Зөләйха Хисмәтуллина Зөлфиягә әйтә. Тавышың куелган, баланы җафалыйсыз. Менә филармониягә барыгыз әле. Зөлфия филармониягә баргач инде мин бит шулай ук сөйли беләм, җырлый беләм, әз булса да. Һәм менә шулай киңәшләшеп эшләнгән эш, һәм инде ул хуҗалар белән дә Камал театрының һәм менә филармониягә эшкә килү менә шушыннан башланды. Худсовет тыңлады, Илһам абыйлар ул вакытта, анда инде бик күп артистлар, директор. Ягъни сез тыныч кына Камал театрыннан филармониягә күчеш ясадыгыз. Күп санлы гади тамашачылар арасында да бу сорауга җавап ишетергә теләүчеләр булыр дип уйлыйм. Син күптән түгел генә Башкортстанның халык артисты исемен алдың. Аллага шөкер. Менә бер яктан бит инде гомер буе диярлек син Татарстанда иҗат иткән, Татарстанның йөзе булып йөргән артист, турдан-туры теге башкорт сәнгате, башкорт мәдәниятенә хезмәт итмәгән дип әйтим бер яктан караганда. Турдан-туры. Менә Башкортстанда туганлык тәэсир итәме менә бу исемгә? Менә моның мәгънәсе, асылы, бәясе сез ничек үзегез бәялисез? Без чыгышыбыз белән Башкортстаннан безне сәнгать берләштерә. Беренче чиратта. Без күбрәк гастрольләребезне Башкортстанда үткәрәбез. Туган якка. Менә нинди генә шара булса да, нинди генә менә чакыру булса да, без бер кайчан да каршы килмәдек. Килмибез дә бүгенге көндә дә. Һәм менә нинди программа эшлибез? Без беренче чиратта күз алдында Башкортстан тамашачылар. Чөнки анда безнең якташлар, анда туганнар, анда дуслар. Шуңа күрә минем уйлавымча, мин аларга бары тик без аларга Зөлфия белән рәхмәтлегенә бу макталу исемне биргән өчен мин нәрсә әйтәсем килә, сәнгатьнең бит аны милләте юк.
Мен әйтә, уен коралының милләте юк, сәнгатьнең милләте юк. Шуңа күрә дә әгәр дә безнең уңышларыбызны күреп, безнең якташ буларак менә шулай зурлаганнар икән, без аларга рәхмәтле, эшләре уң булсын, киләчәктә дә менә шулай дуслык мөнәсәбәтләре üzülмәсен, аралашып, дустана мөнәсәбәттә яшәргә ясын дип әйтәсе килә. Амин, шулай булсын. Мин әле менә дуслык дигәннән бу сүзләр бигрәк тә актуаль булды быел, җанисәп вакытында. Татарстан белән Башкортстан арасында һәр вакытта җанисәп вакытында нинди дә булса аңлашылмаучанлык, каршылыклар килеп чыкмый калмый һәм ул монысында да шулай булды. Һәм бигрәк тә нәкъ менә сәнгать әһелләренең шушы бәхәстә килеп керүләре һәм аларның концертлар белән менә Башкортстанга кертелмәве бүгенге көндә дә әле дәвам итә менә бу сәясәт. Син үзең күзәтеп бардыңмы менә бу вакыйгаларны дип әйтик, күңелеңдә нинди хисләр тудымы, тумадымы? Нәрсә уйлыйсың бу хакта? Менә минем бер шигырем бар име. Мин сезнең сорауыгызга шулай гына җавап бирим әле. Менә бу ыгы-зыгыларда булды. Әйе. Әйме? Хәзер инде тел мәсьәләсендә дә кагылышлы сүзләр булды. Менә шушы язган ул вакытта шигырь юллары белән әйтеп бирим әле. Я человек маленький, далек от политики. Үз сүземне әйтим әле, мин дә артист шутики. Татар-башкорт дуслыгына кемдер бурыч сипмәкче. Тәгәрәп барган тәгәрмәшкә кемдер таяк тыкмакчы. Ошамыйдыр бәлки безнең болай дус яшәүбез, ут күршем агаем дип дусларча дәшүбез. Гомер бакый татар-башкорт дус булдык, туган булдык. Авыр заманнарда да без иңне-иңнәргә куйдык. Моңнар уртак, җырлар уртак, юк бүлешер малыбыз. Башкаларга сиздермәдек, булса да моңзарыбыз. Мин татар, син башкорт дип бер дә бәхәсләшмәдек. Бәхәсне кем тудырганын белсәк тә без дәшмәдек. Кода-кодагыйлар булдык, кыз ярәштек, туй иттек, гомер буе бер-беребезне үз иттек, туган иттек. Башкорт кызлары яр иттек, күпме татар егетен, татар кызлары үз иттек, күпме башкорт бөркөтен. Туйларда, табыннарда уртак җырлар тынмады. Беребез дә татар-башкорт җыры дип тормады. Башкорт сусса җырның сүзен, башкорт язса җырның сүзен татар язган ки булды. Иҗат дуслык аркасында күпме уртак җыр туды. Татар сусса башкорт җырын, башкорт алды күтәреп, алар халык җыры булып калды тарихка кереп. Башкорт килсә атын җигеп, татар чыгып тугарды. Ут күршесе өчен татар соңгы телем икмәген дә табынына чыгарды. Ике милләт дус яшәүдән кемгә соң моннан зыян? Әйтер идем, әйтми торам, әлегә нокта куям. Пандемия дидек башта, анысы да артты. Вакцина урынына җырымың белән давалыйк без халыкны. Амин, шулай булсын. Тапшыру башында син әйтеп киттең, җигет кешегә җитмеш төрле һөнәрдә аз дип. Менә чираттагы синең һөнәрләрең тагын берсе, әле роман язарга җыенасың икән. Бу роман кемнәр өчен кызыклы булыр дип уйлыйсың һәм ул ниндирәк эчтәлектә булыр? Бу минем автобиографик роман. Минем үземне үзем белгәннән башлап, менә бүгенгесе көнгә чаклы булган, үткән, баштан кичкән хәлләрне менә бөтенесендә тәфсилләп язылган роман булачак. Алла биргән булса. Амин, шат, шулай булсын. Киләчәктә дә тагын бер әле тамашачылар өчен билгеле булмаган, бәлки билгеле әле күренмәгән, ачылмаган тагын бер һөнәрегез ул да булса, рәсем ясау дип беләм. Менә мин соңгы вакытта ясаганым юк, күптән ясаганым юк. Әмма ләкин мин мәктәптә укыганда бәләкәй чактан мин үземне үзем белгәннән бирле, менә кулыма каләм алганнан бирле, мин ул Муса Җәлил портретларын, ул Тукай портретларын, ул нинди генә китаптан, менә шундый әдәбият китабында ниләр бар идеме, мин аларны барсын да төшерә торганым. Аннары инде мәктәптә укыганда мин инде класста художник инде. Bütün стена газеталары, bütün бизәлешләр, бөтенесе инде мин рәсем ясыйдым. Минем бүләкләрем дә бар иде. Талантлы кеше ул һәр яктан да талантлы булырга тиеш дип әйтәләр бит. Хәтта беләсезме нәрсә? Менә минем әле кайткач Пайнашта эшләгән вакытта күршедә генә мастерской бар иде. Анда художниклар эшләре инде мин юри генә Безне кагазга генә рәсем төшерергә теләгән инде. Шунда бер художник бар иде. Аның милләте буенча ул урыста түгел, кая Азәрбайҗан ягыннан килгән. Ул инде колхозда теге фермаларны оформить итә инде.
постаментлар, ниләр инде, стендлар ясый торган бик яхшы художник, ул концертка да килгәне бар. Хәтта шаккап торды бер туймазада килеп, шул якларда тора икән. Кирдем дә инде, мин әйтәм, миңарга чүпрәккә ни ясап бир әле. Рамнар куеп тимен инде, холос тарттырып инде. Андый нәрсә белмим. Һәм мин шунда төшердем бер натюрморт. Мин аны алып кайттым өйгә. Ул каядыр шунда чыланда эленеп торды да инде, аннан кирип мин аны каядыр югалган. Юк. Әле күптән түгел авылга кайткач, шуны әнкәй табып алган. Кара балакаем, син төшергән рәсемеңне. Әнкәй каян алдың син мине әйтәм. Ул аны яшереп куйган була, каядыр имет тыгып куйган. Менә шул килеп чыккач, яңадан менә бер хыялым бар. Яңадан утырып, бер рәхәтләнеп, менә рәсем төшереп, менә шушлай. Анысы инде олыгайгач, Алла биргән булса. Әле тизгенә олыгайырга әле вакытың юк, эшең күп. Әле Камил Җавитне алып барасың бар, роман язасың бар. Шуңа күрә Җавит әфәнде, зур рәхмәт сезгә тапшыруга килгән өчен. Чын мәгънәсендә шикерсез әңгәмә өчен, иң мөһиме сәламәтлек телибез, иҗади уңышлар телибез. Һәр вакытта аралашып, бергә матур итеп яшәргә һәм тамашачыны рухи яктан баетырга язсын. Рәхмәт. Зур итеп рәхмәт. Чакырган өчен исән-сау булыйк, аралашып яшик. Амин, шулай булсын.